Сәлем дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы. Тавышлар бирелгән, ә хәзер урыннарды барлыйсы гына калды. Сезнең белән мин, Айрат Ильясов, һәм без башлыйбыз. Тапшыруыбызның башында аз тавыш җыйган клиплар төшеп кала. Бу атнада тавыш җитмичә кем безне калдырган икән? Әйдәгез алдагы клипны карап, хушлашып озатып калыйк. Diysen, niye anı kimisen? Sigen yarın var diysen, niye anı simisen? Hey Gülbanu, günde yanında bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanında bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Sinen kiygenin, hükmesinen kiygenin, uynamıysın da külmüysün yok mu elle sigenin? Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Топ-клипка харатна сайын резидентлар килә. Атнабызның премьерасы Элвин Грей башкаруында «Йылама, ярсыма» җыры. Әгәр дә ошатсагыз, тавышларыгызны бирергә онытмагыз. Aşmadı gammelge ant itek birişken vağdalar yılama yarsıma sin üzün hayıplı varsın. Yılama
Люция Мусинага ир кеше ярдәме кирәк. Август айы кайнатмалар әзерләү дисеңме, кыяр помидор ябу дисеңме, кыскасы җәйнең уңышларын кышкы запасларга туплау сезоны. Гадәттә хатын-кызлар бик тырышып бу эшне башкаралар. Аш-су бүлмәсенә бу вакытта кермәвен хәерлерәк. Люция Мусина да шушы процесска кереп киткән. Кыяр помидор тузлау белән шөгыльләнә. Тормыш иптәше Рөстәм Закиров та бу эштән ерак түгел, ул аңа банкаларның капкачларын ябырга ярдәм итә икән. Чыннан да, монда бит баһадир кеше кирәк. Кышкы витаминнарны авыз итәр өчен Люция Мусина безне кунакка чакырып кала. Һәм без аның клибын карыйбыз. Dünya, şiksiz dünya, uçtu bir kader dünya, sandı baştay keşkünede, laşın kuş gibi zurda, ey dünya aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını boş bulup da bizge boş bulmaz dünya. Ey dünya aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya. Ey dünya aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya, başını dergen dünya. Шоу-без тапшырының алып баручысы Ландыш Нигматҗанова күптән түгел тормыш иптәше Фәрит Таишев белән дусты Шулпан исемле кызның туенда күңел ачып кайтканнар. Ландыш та Фәрит Таишев та бер үк төстәге гамманы сайлап туйга махсус киенгәннәр. Туйны кем алып бардысың дигән сорауга бөтенебез дә алып барды дип җавап бирде Ландыш. Ландыш Нигматҗанованың Биклә мине күңелеңә клибы нинди тоннарга төшерелгән икәнен әйдәгез карыйбыз һәм 1320 номерына топ клип 115 дип SMS хәбәр җибәрәбез.
Лиана Габдрахманова ябыга Лиананың хәлләрен белешкәндә үк үзенең яңалыкларын сөйләп китте. Иң кызыклысы, фитнеска йөри башлаган белдерде ул безгә. Ни сәбәпле фитнеска йөри башладың дигән сорауга, минемчә хатын-кыз үз-үзен карап торырга, формада булырга тиеш дип җавап бирде. Лианага фитнеска йөрергә кирәкме икән, юкмы икәнен әйдәгез клибыннан карыйбыз. Әллә уйламыйча, яратмыйм дип миңа эндәштең дә яннан китеп бардың. Мин ялгызым калып әрнештем. Мин ялгызым калып әрнештем. Яннарымда, нигә яннарымда, яннарымда, нигә калмадың? Син бит мине генә түгел, яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Әллә уйнамыйча, аның муенына сарылдың. Сарылдың да аның кочагында. Үзлеп мине сагындың. Үзлеп мине сагындың. Яннарымда, нигә яннарымда, яннарымда, нигә калмадың?
Лилияны яңа туган баласын кая калдырачак? Узган тапшырудан белгәнегезчә, Лилияны Ирназарова әни булды. Хәзер ул баласы белән өйдә утыра. Малайга Дияр дип исем кушканнар. Ләкин Лияна бер дә декретта утырырга ашыкмый. Ул безгә безнең хәлләребез әйбәт, биебез дип аталган җырга клип төшерергә әзерләнәбез дип белдерде. Бу очракта бер генә сорау барлыкка килә. Лилияның улы Дияр кем белән калыр икән? Ярар, ансын үзләре хәл итерләр, ә без әйдәгез Лилияның клибын карыйбыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла, уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла, уңга булмаса сулга. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Дуслар, алдагы җырчыбызның грандиоз планнары бузылган. Дилә Нигъмәтуллинаның Тозлы күлгә ял итәргә баруы хакында узган атнадагы тапшыруда әйтеп узган идек. Менә кызганыч, Диләнең планнарын һава торышы бозып куйган. Оренбург якларындагы һава торышын ишеткәч, Дилә төялгән чемоданнары белән туп-туры авылга ял итәргә кайтып киткән. Һава торышы яхшыргач, юл тотырбыз әле дип ышандырды безгә Дилә Нигъмәтуллина. Ә менә җырына килгәндә, аның бар да яхшы. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта
jite. Sen dünyada bar degen tek bir uyda, sağış salkınlarında jılıta. İnlerge düşken turmuş sınavları, jingелeyip gitkendey şol şakta. Yıllar usada, koyda bulsam da, yüreğim eşikte koşup kilsin kilgine. Yazmışını uzak, sebepler tabıp, yanlarımda bulguna şul jite, şul da jite. Sandıgaç tavışın tağda işitsem, senin munlarını көңілен tanıy. Şın mehabet gümürde tek bir kile, onun köşünü yazmışta jing alınmay. Yıllar usada, koyda bulsam da, yüreğim eşikte koşup kilsin kilgine. Yazmışını uzak, sebepler tabıp, yanlarımda bulguna şul jite, şul da jite. Yıllar usada, koyda bulsam da, yüreğim eşikte koşup kilsin kilgine. Yazmışını uzak, sebepler tabıp, yanlarımda bulguna şul jite, şul da jite. Yüreğim eşikte koşup kilsin kilgine. Yanlarımda bulguna bäxtke, şul da jite. Рафаэл Латипов кая жыйынган? Яңа сезонга әзерләнеп, яңа җырлар яздырып йөрүче Рафаэл абый безгә кечкенә генә серен ачты. Үзенең тыгыз графигында урын табып, тиздән иптәше Дина апа белән җылы якларга очарга исәплиләр. Кайчан һәм нинди илгә икәнен сер итеп калдырдылар. Кая баруына карамастан, без аларга яхшы яллар теләп калабыз һәм топ клипта беренче урынга күтәрелүен телибез. Күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемнә типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемнә типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Минем төннәрем, ялгыз
kalsam sigenim Senin yaptı izlerini yıldızlardan özlerim Seni kürgeç gözlerim asulandı izlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bilsen iyiydi yüreğim Sen dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Seni kürgeç gözlerim asulandı izlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bilsen iyiydi yüreğim Sen dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Şın bakşağa sigenim Tınla küngül sirlerim Şın küngülden aytem sina siyem seni sigenim Seni kürgeç gözlerim asulandı izlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bilsen iyiydi yüreğim Sen dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Seni kürgeç gözlerim asulandı izlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bilsen iyiydi yüreğim Sen dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Bilsen iyiydi yüreğim Sen dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Siyem seni sigenim Лиана Хисматуллина дусларын балык тотарга өйрәткән. Җырчы кыз әллә ни яңакларым әлегә юк. Җәй башында ук дусларым белән җыелышып очрашырга дип планлаштырган идек. Җәйнең санаулы көннәре калгач, ниһаять дуслар белән җыелыштык. Су буена төшеп, балык тоттык, шашлык пешердек, уеннар уйнадык, рәхәтләнеп ял иттек. Дуслар, сез дә Лиананың клибын карап, рәхәтләнеп ял итеп утырыгыз һәм 1320 номерына топ клип 109 саны белән SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз.
Җырчы кызыбыз Гүзәлем октябрь айында кая барырга җыенган? Гүзәлем сөйләве буенча тормыш иптәше Салават Миниханов белән октябрь айында алар Германияга очырга әзерләнәләр. Европа татарларына әзерләнгән концертта катнашабыз дип белдерде безгә җырчы кызыбыз. Без инде аларга уңышлар телибез һәм Гүзәлемнең клибын карыйбыз. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрең бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Күзләреңдә якты нурлар булсын Һәм сүнмәсен өмет чаткысы Рәхмәт сиңа барсы өчен әни Йолдызларның син иң яктысы Рәхмәт сиңа барсы өчен әни Йолдызларның син иң яктысы Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны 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 Бүләк итәм сиңа җырымны Дуслар, сезнең өчен Гүзәлиянең шәп яңалыгы бар. Аның яңа альбомы кайнар табадан төшәргә әзер инде. Альбомның исемен дә сер итеп ачты безгә Гүзәлия. Яныңа агылам дип атала ул. Әлеге альбомның чыкканын сабыр итеп көтәбез. Гүзәлия үзе бер дә тик утырмый. Сез дә тик утырмагыз һәм 1320 номерына топ клип 111 саны белән SMS хәбәр җибәрегез.
Сезнең SMS тавышларыгыз ярдәмендә билгеләнгән иң яхшы клипларның унлыгы топ клип шул рәвешле ахырына якынлашты. Безне телевизордан гына карап калмыйча социаль челтәрләрдә дә безгә кушылыгыз. ВКонтактеда официаль төркемебез, Инстаграмда аккаунтыбызда сезнең өчен. Шулай ук атна дәвамында TMTV онлайн сайтында тавыш бирергә һәм 1320 номерына SMS-лар юлларга онытмагыз. Әлегә саубуллашабыз, бер атнадан күрешербез. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.